Карлыгачлар мәгарәсе Мексиканың Сан-Луис Потоси штатында урнашкан. Бу уникаль урын үзенә Карс мәгарәләренең төзелешен өйрәнүче галимнәрне генә түгел, шулай ук бөтен дөньядан килүче турист һәм экстремалларны да җәлеп итә. Бу упкынны тикмәгә генә Мексиканың 13нче мөгъҗизасы димиләр. Бу мәгарәнең төзелеше искитмәле. Аның өсте үсемлекләр белән тыгыз чылгап алынган, шуңа күрә дә боралактан очканда ул кечкенә булып күренә. Мәгарә аска табак конусыман киңәеп төшә. Тамагының зурлыгы 49 метрдан алып 62 метр булса, аска өлеше 135 метрдан алып 303 метрга чаклы. Тирәнлеге 333-376 метр. Күләме һәм тирәнлеге буенча бу дөньядагы иң зур мәгарәләрнең берсе. Аның эченә Нью-Йоркның күп коручы бинасын Chrysler Building сыйдырып була. Монда яшәүчеләр бу мәгарә турында элек-электән белгәннәр, ә беренче теркәлгән тикшеренүләр Эванс, Борланд һәм Стрэнс тарафыннан 1966 елның 27 декабрендә уздырылган. Карлыгачлар мәгарәсенең исеме монда яшәүче кошлар аркасында барлыкка килгән, ләкин исеменә карамастан, монда күбрәк керәшеләр һәм аратинга туты кошлары яшиләр. Иртә саен алар ояларын калдырып күккә таба юнәлеп очып китәләр, ә кичен кире кайталар. Мәгарә эчендә шактый салкын, ә үсемлекләр аның өскә өлешендә генә үсәләр. Төбе исә ишләп төшкән ташлар һәм гуана, диңгез кошлары тизәге белән капланган. Күп еллар дәвамында кошлар монда чын мәгънәдә үзләренең эзләрен калдырырга өлгергәннәр. Шуңа оста йөрү һәм сулау катлаулы. Шулай ук монда күп төрле бөҗәкләр, хәтта чаян һәм йыланнар да барлыгын әйтеп узарга кирәк. Төптә су агымы белән барлыкка килгән кое да бар. Ул 512 метрга җир астына китүен дәвам итә. Данлыклы упкынга барып җитүе җиңел түгел. Башта очкыч белән Сан-Луис Потосига, аннары 5 сәгать автобуста Акисма шәһәренә чаклы. Соңыннан басу юлы буйлап 15 километр барасы. Карлыгачлар мәгарәсе кыяларга менүчеләр арасында популяр. Мәгарәнең астына төшүе кыен, аның диварлары юш һәм тайгак. Күп таш баскычлары һәм чыгынтылар эшне тагын да катлауландыра. Аска төшеп җитәр өчен 20-30 минут кирәк, ә менә менү өчен 2-дән алып 6 сәгатькә чаклы вакыт сарыф итеп була. Ләкин һәр эшнең җиңел ягы да бар бит. Елны кадрларда бу мәгарә булган Санктум дигән фильм чыкты. Аның сюжетына күпмедер өлештә чын барлыкта булган вакыйгалар илһамландырган, ләкин фильм аларга нигезләнеп эшләнмәгән. Фильмда сурәтләнгән вакыйгалар Папуа Яңа Гвинеядагы Эса-Ала мәгарәләр системасында узалар. Мәгарәгә керү Карлыгачлар мәгарәсе. Фильмда геройлар мәгарә юллары аша диңгезгә таба чыгу юлы эзлиләр. Карлыгачлар мәгарәсе системасында адашып йөрсәләр, бер кайчан да максатларына ирешә алмаслар иде.